Саламатсыз. Эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Районда урак өсте ахырына якынлаша. Лидерлар кем? Татарстан нефтчеләре һөнәри бәйрәмнәрен каршы алырга җыена. Симфоник оркестрга ярып кино сәяхәтенә. Калабызда Каракүз фестиваленә нокта куелды. Басудагы уңыш түгел, амбардагы уңыш. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре ярый суык, уңдырышлы булып яралган икмәкне җыеп урнаштырырга ашыга. Районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматлары буенча 29 августка барлык мәйданның 71% җыелган. Бу 23300 гектар. Уртача уңыш гектарыннан 34 центнер тәшкил итә. Араларында айрата зур уңыш алган хуҗалыклар да бар. Әтиле-уллы Рафиковлар әнә шундыйлардан. Игенчелектә төп бер кагыйдә бар. Син җиргә ничек карыйсың, ул сиңа шуның белән җавап бирә, ди фермер Наил Рафиков. Ул улы Илдар белән эшли. Алар эшкәртә торган җир мәйданын 1700 гектар тәшкил итә. Иске Михайловка авылы җирлеге территориясендә урнашкан басуларда көзге һәм сабан бодае, рапс, кора бодае үстерәләр. Эшләсәң, бирсәң, удобрение бирсәң, защита, bütün әйберне эшләсәң, подкормка, без бит монда регулятор росталарда бирдек. И против болезней, bütün вредительләргә каршы, бөҗәкләргә каршы, чүпләргә каршы, өстеннән 3 мәртәбә генә карбамид белән кирдек, чтобы үссен. Без, наверное, өстән күбрәк бирдек, чем астан. Шуның өчен уңыш нәрсәдән ул бер нәрсә теләде, үсемлекләр шуны бирдек без. Бар җирләрне күп урын калдыралар биредә. Җир ял иткән арада ул җентекләп сөрелә, шуның аркасында 3-4 ел дәвамында яхшы уңыш алырга була дип белгеч. Узган корылык елында да фермер үз коллективы белән гектарыннан уртача 25 центнер уңыш алган иде. Быел ул 2 тапкырдан да артыграк. Хәзер без басып тора торган басуда Рафиковлар гаиләсе Ульяновская 35 атамалы язгы будай үстергән. Аның уңдырышлыгы гектарыннан 45 центнер тәшкил итә һәм бу район буенча иң яхшы күрсәткечләрнең берсе. Рәдифә Ногманова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть компаниясы Елховнефть нефтьгаз чыгару идарәсе оешуга 60 ел тулды. Бу уңайдан нефтче мәдәният сараенда донлы хезмәт коллективы котлаулар кабул итте. Идарәгә 1962 елның 1 июлендә нигез салына. 9 ел эшләү дәверендә ул 1 миллиард тонна Татарстан нефте чыгаруга 65 миллион тоннадан артык өлеш кертә. Бүген Елховнефть коллективы чыгарган кара алтын күләме 339 миллион тонна исәпләнә. Тантанада Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов, республика башлыгының нефть сәнәгате мәсьәләләре буенча ярдәмчесе Шәфәгать Тәхәвәтдинов, Татнефть компаниясе генераль директорының урынбасары Рөстәм Хәлимов, генераль директор киңәшчесе Ординат Нугайбәков, Елховнефть НГДУ башлыгы Вадим Гыйләҗев катнашты. Идарә алдынгылары һәм ветераннарына дәүләт бүләкләре, шулай ук Россия энергетика министрлыгының һәм Татнефть компаниясының ведомство бүләкләре тапшырылды. Котлаулар концерт номерлары белән чиратлашып барды. Елховнефть нефтьгаз чыгару идарәсе традицияләргә һәм зур җитештерү потенциалына бай. Бүген хезмәт коллективы нефть тарихын башлап җибәрүчеләр өчен уңышлы дәвам итә. Һөнәри бәйрәм алдыннан Татнефть компаниясы башкарма аппараты ветераннары компанияның кайбер объектларында булдылар. Нефть сәнәгате осталары үз дәвамчылары белән еш очрашып тора. Бу юлы алар Әлмәт дәүләт нефть институты кампусында, белгечләр әзерләү үзәгендә, корпоратив университетта һәм Әлмәт иҗтимагый үзәгендә булдылар. Рәдифә Нугманова дәвам итә. В том году, в конце того года, в начале этого, да, у нас вот уже запущены 2 общежития для наших студентов. Әлмәт нефть институты кампусына студентлар һәм хезмәткәрләр ел ярым элек күченә башлаган иде. Бүген биредә инде яңа студентлар урнашып йөри. Фәнни тормыш кайный. Это вот первый квартал уже строится. Все увидим его строительство. Это жилые дома. Ветераннар өчен экскурсияны институт ректоры Александр Дьяконов шәхсән үзе үткәрде. Яңа тулай торак 400 кешегә исәпләнгән. Кампуста шулай ук лаборатория тикшерү һәм укыту лаборатория корпуслары урнашкан. Ветераннарга барлык объектларны карау, студентлар белән, укытучылар белән аралашу мөмкинлеге бирелде. Мондай возможность Татнефтьтә генә күрәсең, Татарстанда түгел, Россиядә как образцовый мәктәп дип әйтергә була. Балаларга укырга әйбәт кенә эшләргә бик нык тәэсир ясый мондай уку йортлары. Соңыннан барысы да Татнефть кадрлар әзерләү үзәгенең процесслар фабрикасына юнәлделәр.
Безгә яшь буын белән өлкән буын кешеләрен очраштыру кирәк. Шуларны бергә тотып, менә шундый экскурсиялар уздырабыз без. Менә бит күрдегез, кампуста начальник отдела и ректор, яшь кешеләр, яшьләр. Ә безнең үзебезнең алар безне хөрмәт итәләр. Менә безнең анда ректор үзе килеп безне иртә каршы алды. Безнең белән до конца экскурсияда булды. Менә соңга хәтле. Аңа бик зур рәхмәт. Менә кирәк шундый экскурсиялар бөтенебезгә дә. Бүген Татнефть компаниясе башкарма аппаратында 381 хезмәт ветераны исәпләнә, аларның барысы да компания тарафыннан кайгыртыла. Мондый очрашуларда иң кыйммәтлесе ул буыннар алмашы, чөнки өлкәннәрнең тәҗрибә уртаклашырга яшьләре, яшьләрнең шулай ук күпкә өйрәнергә өлкәннәре бар. Рәдифә Нугманова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Аны тере классик, тавыш архитекторы, электрон музыка патриархы дип атыйлар. Музыка гаять зур яңгыраучы бөтен дөньяның аз өлеше. Тавышлар дөньясы, ул минем дөньям ди композитор үзе турында. Калабызда композитор Эдуард Артемьев көйләреннән торган киноконцерт узды. Бу Татнефть компаниясе ярдәме белән мөмкин булды. Әлеге тамаша Каракүз 2022 фестивален йомгаклау белән туры килде. Эдуард Артемьев безнең заманыбызның иң титуллы композиторларының берсе. Кинофильмнарга көйләр, симфоник поэмалар һәм рок-контантлар, театр спектакльләренә һәм спорт вакыйгаларына музыка, опералар һәм сюитлар, электрон һәм джаз композицияләре, вокаль, хор цикллары һәм фольклор симфоник әсәрләр. Россиянең халык артисты 4 дәүләт премиясе, 4 Ника премиясе, 5 алтын бөркет һәм тагын берничә дистә приз һәм премия лауреаты булган Эдуард Артемьевның ярты гасырдан артык иҗат юлы әнә шундый. Тамашачылар «Солярис», «Раба любви», «Свой среди чужих», «Чужой среди своих», «Неоконченная пьеса для механического пианино», «Родня», «Сибирский цирюльник», «Доктор Живаго», «Сибириада», «Легенда номер 17» һәм башка фильмнардан яраткан көйләрен тыңлый һәм карый алды. Артемьевның музыкасын Татарстан Дәүләт Академия симфоник оркестры башкарды. Дирижер пульты артында Россиянең халык артисты Сергей Скрипка. Концерт барышында тамашачылар Россиянең танылган актерлары Олег Табаков, Никита Михалков, Олег Янковский, Вячеслав Тихонов, Елена Соловей, Олег Меньшиков, Александр Кайдановский, Нонна Мурдюкова, Анатолий Солоницын, Родион Нахапетов, Данил Козловский башкарган образлар белән кабат очрашты. Әлеге очрашу Татнефть компаниясенең калабыз халкы һәм кунакларына чираттагы саллы бүләге. Мондый компаниясе булган төбәкнең киләчәге дә өметле дип бәяләде журналистларга биргән кыска вакытлы әңгәмәсендә Россиянең халык артисты Сергей Скрипка. И когда вкладывается в культуру, это воспитывается общество. Это тогда есть смысл жить дальше. Мне кажется, что Татнефть надо... Мәдәниятне үстерәләр икән, димәк, җәмгыять тәрбияле була. Татнефткә музыкаль һәйкәл куярга кирәк. Алар бик мөһим эш башкара. Әгәр дә барлык регионда да шундый вазгыять булса, барысы да тәртиптә булачак. Если будет происходить, будет все нормально. Бу ялларда Нагорный авылы күленә яшь нефтчеләр җыелды. Биредә 30-га якын кеше балык тотуда көч сынашты. Гадәти булмаган ярышларда без дә булып кайттык. Бу ярыш сәламәт яшәү рәвешен актуальләштерү һәм яшьләрнең игътибарын табигатькә юнәлтү максатыннан оештырылды. Анда 18 яшьтән 35 яшькәчә 30 кеше катнашты. Арада 2 мөлаем зат та бар. Чыннан да ярышларда күпләр беренче тапкыр катнаша. Берәүләр өчен балык тоту балачакка чумы булса, икенчеләр җаны тәне белән ял итә. Бәләкәй чактан бирле әти белән балыкка йөри башлаган идек, шуннан канга сеңгән инде ул. И хәзер дә йөрибез, балык тотабыз, бик ошый, ял итәбез. Хатын белән, хәзер бәләкәй бала белән дә чыгарга исәп бар. Барыбер кызык инде. Өйдә квартирада утырганчы шулай чыгып природага ял итәргә бик рәхәт. Катнашучылар 3 сәгатьтән артык балык тотты. Берәүләр ярда кармак белән торды, икенчеләр көчләрен суда сынады. Катнашучылар арасында Александр Чирков та бар. Ул Татнефть инициатив проектлар бәйгесенең беренче этабында җиңү яулый һәм әлеге ярышларны оештыра. В этом году проходили инициативный проект. Татнефтьнең инициативалар проектында мин 30 мең җиңдем һәм әлеге чараны уздырам. А у меня прошла, мне одобрили, и вот я получил 30 тысяч на проведение данного мероприятия. Үлчәү нәтиҗәләре буенча иң күп балык тотучылар гына түгел, иң җиңел һәм иң авыр балыкны тоткан спортчылар да бүләкләнде. Ярышта катнашкан һәр балыкчы лотереяда катнашып үз бүләген алды. Мондый ярышлар тоткан балыкны кире җибәрү белән аерыла. Ярышлар тәмамлану белән 30 балыкчының да тоткан балыгы Әлмәт сусаклагычына җибәрелде.
Топшыруыбыз агзагында куткаручылардан яңа хәбәр килеп иреште. 27 августта 9 сәгать 11 минутта Техснаб микрорайонында Подлесный урамы адресы буенча урнашкан шәхси йортта янгын турында хәбәр килә. Янгын үй эчендә башланган. Нәтиҗәдә диван яна, югары температура аркасында җиһазлар карала һәм зал бүлмәсендә электр техникасы эри. Беренче каттагы бүлмәләр корым белән каплана. Бәхеткә һәлак булучылар һәм җәрәхәтләнүчеләр юк. Янгынның сәбәбе ачыклана. Көннәр һаман да коры тора. Сак булыгыз, янгыннан үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.